إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد Безләрне, барчаларыбызны шушы дөньяга барлыкка китереп, һәрвакытта безгә үзенең сый-хөрмәтләрен биреп торган Аллаһы Тәгаләгә хәмед-сәнәләребез, мактауларыбыз һәм дә шөкерләребез булсын. Шулай ук мөэмин мөселманнарны җәннәт нигъмәтләре белән шатландырып, Һәм Аллаһка ышанмаганнарны, Аллаһ кушканнарны үтәмәгәннәрне җәһәннәм газабы белән куркытып җибәрелгән пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә әйткән салават шәрифәләребез һәрвакытта да барып ирешеп торсын. Шушы җомга намазына гына түгел, башка намазларга да җыелып, һәрвакытта да бер өммәт булып, ике дөньяның да бәхет-сәгадәтләренә ирешергә Аллаһы Тәгалә һәрмә барчаларыбызга да насыйп әйләсен. Җәмәгать, бик күп ишетергә туры килә безгә кайбер сүзләрне, ләкин без ул сүзләрнең мәгънәләрен, төп мәгънәләрен күп очракта аңлап бетермәскә дә мөмкинбез. Һәм шушы сүзләрнең берсе булып тора, ул да булса фитнә дигән сүз. Фитнә дигән сүзне күп ишетәбез, ләкин аны ахырына хәтлек тулысынча без аңлап бетермәскә мөмкинбез. Нәрсә ул фитнә диеп атала, нинди мәгънәсе ул аның, үз эченә нәрсәләрне ала, без аны аңлап бетермәскә мөмкинбез. Шуңа күрә бүген, иншалла, әз генә булса даган шуның хакында сөйләшеп китәрбез һәм инде аңа әз генә ачыклык кертергә, иншалла, тырышырбыз. Нәрсә соң ул фетнә дигән вакытта галимнәребез төрле-төрле аңлатма бирделәр һәм дә кайбер галимнәр әйттеләр, Аллаһка итагать итүгә комачаулаучы һәрбер нәрсә ул фетнә булып тора диделәр. Ягъни Аллаһка итагать итүгә сине нәрсә комачаулый, сине нәрсә тыеп тора, Аллаһка итагать итүдән, менә шушы нәрсә ул инде фетнә диделәр. Һәм кайбер галимнәр, башкалары әйттеләр, кешенең яхшы халәттән начар халәткә күчүе ул аның фетнәсе диделәр. Ягъни кешенең изгелектән гөнаһка авыша баруы, гөнаһка күчүе ул шулай ук аның фетнәсе булып тора, диделәр. Һәм әгәр дәген Пәйгамбәребезнең сөннәтенә, Аллаһы Тәгаләнең китабына карасак, Коръән Кәримдә һәм Пәйгамбәребезнең сөннәтендә бик күп шушы фетнә искә алына. Һәм, әлбәттә, аларның мәгънәләре бик күп төрле. Һәм кайберләре хакында әйтеп китәрбез. Беренче мәгънәсе ул да булса әл-ибтиля вәл-ихтибар. Ягъни бәла, каза яки сынау дип аны аңлый алабыз. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтте: Ахасибан насу ан ютраку ан якулу аманна ва хум ла юфтанун. Әллә адәм балалары мин мөмин булдым, Аллаһка иман китердем, мөселман булдым диеп әйтерләр дә, шуннан соң сынаулар, бәла-казалар килмәс диеп уйлыйлармы әллә, диде Аллаһ Тәгалә. Ва лакад фатанна аллазина мин каблихим. Без бит аларга хәтлек килүчеләргә дәген төрле-төрле сынаулар, төрле-төрле бәла-казалар бирдек. Фәлә я'ләмәннә Аллаһу аллазина садаку ва ла я'ләмәннә аль-казибин. Аллаһы Тәгалә һичшиксез беләчәк кемнең дөрес сөйләгәнен һәм кемнең ялган әйткәнен, диде. Әлбәттә, Аллаһы Тәгалә бәла-каза, сынау бирмәсә дә, һәрбер кешене белә. Ул кеше дөресен сөйлиме, ул кеше эчендә булмаганын, ялганын сөйлиме, ләкин Аллаһы Тәгаләнең шулай дип әйтүе, ул аны без шулай аңлыйбыз, Аллаһы Тәгалә күрсәтәчәк. Авырлык килгән вакытта, бәла-каза килгән вакытта, менә шушы авыр вакытларда кешенең иманы сынала башлый. Кешенең иманы авырлык килгәч күренә башлый. Чынлап та ул иманында нык торырмы, әллә авырлык килгәч ул аннан ваз кичәрме? Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә әйтте, Дөреслектә без һичшиксез күрсәтәчәкбез кемнең иманы нык булуын һәм кемнең зәгыйфь булуы хакында, диде. Бу Ганкәбут сүрәсендә икенче һәм дә өченче аятьләрдә китерелә. Һәм бер кеше, бер сахаба пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи вәссәлам янына килде. Һәм дәген аннан сорады, Әйюн нәси әшәдду бәлаән? Кайсы кешеләргә күп зур сынаулар килер диеп ул аннан сорады. Кала әл-әнбияу thumma әл-әмсәлу фәл-әмсәл. Пәйгамбәребез җавап кайтарды, бик күп авырлыкларны, бик күп авыр сынауларны күрүчеләр, алар пәйгамбәрләр. Шуннан соң шуның шикеллеләр, шуннан соң шуның шикеллеләр. Ягъни кемнең иманы көчлерәк, әлбәттә, аңа Аллаһы Тәгалә сынауны да көчлерәк һәм авырракны бирә. Юбтәлә раҗулу аля хәсәби диних, диде. Һәрбер кеше үзенең диненә карата сыналыр. Һәрбер кешегә үзенең иманына карата сынау бирелер. Әгәр дә иманы көчле булса, иманы куәтле булса, ул вакытта Аллаһы Тәгалә ул кешегә, әлбәттә, сынауның да көчлесен, сынауның да зурын бирәчәк. Әгәр дә иманы аның хәтлек түгел икән, ул вакытта Аллаһы Тәгалә аңа сынауны ба шушы иманына күрә әз генә микъдарда бирәчәк. Һәрбер кешегә дә сынау була, ләкин һәрбер кешенең сынавы ул аның иманына карата төрле-төрле дәрәҗәдә булачак. Һәм шәригатьтә аның икенче мәгънәсе ас-садду анис-сабили вар-рад, ягъни туры юлдан язылу, читләшүгә дә шулай ук фетнә диеп әйтелә. Аллаһы Тәгалә Коръән Кәримдә әйтте: "Вахзархум ан яфтинука ан бәгъди ма анзалаллаһу иләйк." Алардан сак бул, ягъни Аллаһка ышанмаганнардан, алардан син сак бул диде. Аллаһы Тәгалә пәйгамбәребезгә мөрәҗәгать итеп әйтте. Аллаһ иңдергән кайбер аятьләрдән алар сине тыярга телиләр. Аллаһ иңдергән кайбер аятьләрдән алар сине читләштерергә телиләр, алар сиңа фетнә бирергә телиләр, шушындый төрле-төрле уйларын, фикерләрен әйтеп, алар Аллаһның аятеннән сине читләштерергә телиләр, диде. Ягъни туры юлдан яздырырга теләү, туры юлдан читләштерү, туры юлдан ерагайту, аңа шулай ук әйтелә фетнә диеп. Һәм шулай ук чираттагы мәгънәсе ул да булса газап күрү, газап чигү. Сумма инна раббака лиллазина хаҗару мин баъди ма футину, сумма җаһаду ва сабару, инна раббака мин баъдиха лагафурур рахим. Кемнәр газап кылынганнан соң күчеп киттеләр? Аллаһ юлында тырыштылар һәм сабыр иттеләр. Дөреслектә Аллаһ гафу итүче, рәхимле. Дөреслектә Аллаһ гафу итүче, рәхимле, ягъни кемнәр газап күрделәр, газап чиктеләр, Аллаһка ышанмаган кешеләр тарафыннан, кемнәр газап күрделәр, менә шушыларны дагын Аллаһы Тәгалә әйтте, ул фетнә диде. Газап күрү, газап чигү, нинди дә булса борчу, мәшәкать кичерү, ул әлбәттә атала фетнә диеп. Һәм чираттагы мәгънәсе әл-уку'у фил мааси вән нифак, гөнаһка, икейөзлелеккә чумуга да шулай ук атала фетнә диеп. Юнадунахум алам накум маакум. Кыямәт көнендә монафиклар мөэминнәргә мөрәҗәгать итәрләр һәм әйтерләр, Әллә без сезнең белән бергә булмадыкмы? Дөньяда булган вакытта әллә без сезнең белән бергә булмадыкмы? Әллә без сезнең белән бергә намаз укымадыкмы? Әллә без сезнең белән җәмәгать эшләрендә бергә катнашмадыкмы? Әллә без сезнең яннарыгызда, сезнең тирәгездә булмадыкмы? диеп монафикълар кыямәт көнендә мөэмин мөселманнарга мөрәҗәгать итәрләр. Калу бәлә. Һәм мөселманнар әйтерләр, әйе. Вәләкиннәкум фәтәнтум әнфусәкум. Әйе, сез үзегезнең тәннәрегез белән безнең янда булдыгыз, ләкин сезнең калебләрегез, сезнең җаннарыгыз алар безнең ягында түгел иделәр. Сез фетнәгә баттыгыз, ягъни гөнаһларга чумдыгыз, көтеп тордыгыз, ягъни мөэминнәрнең җиңелгәнен һәм дә тәүбәне кичектереп тордыгыз. Вартәбтум һәм дә шикләндегез. Шикләндегез, үлгәннән соң терелү булырмы, әле ул юкмы, әле дигән шикелле, әле аннан беркемнең дә кайтканы юк. Әле анда нәрсә булачагын кем белгән, дигән шикелле сүздә төрле-төрле шикләр, шөбһәләр булды. Вартәбтум ва гарраткумул аманию хәтта җаа әмруллаһи ва гарракум биллаһил гарур. Дөнья сезне алдады. Дөнья сезне алдады, сез дөньяга алдандыгыз. Үлгәнче шушы халәттә кала бир, кала, кала бирдегез. Шайтан да сезне алдап, шушы халәтегездә калдырды, диярләр. Әлбәттә, бу дөньяда мөэминнәр дәген, монафиклар да алар бергә, ләкин кыямәт көнендә инде аерылу булачак. Кыямәт көнендә Аллаһы Тәгалә аерачак, кем калебе белән, теле белән, җаны, тәне белән шушы юлда булды, ә кем бары тик теле белән генә, тышкы кыяфәте белән генә шушы юлда булды. Аллаһы Тәгалә, әлбәттә, аерачак мөэминнәрне, монафикъларны бер-берсеннән, әлбәттә, аерачак. Һәм менә шушы гөнаһларга бату, гөнаһларга чуму, шулай ук икейөзлек сыйфатларына керү, ул, әлбәттә, атала фетнәгә чуму, фетнәгә бату диеп. Һәм чираттагысы әл-идләл, ягъни туры юлдан адашуга, шулай ук Аллаһы Тәгалә әйтте фетнә диде. Вә мән юридиллаһу фитнәтәһу фәлән тәмликә ләһу миналлаһи шәйъә. Кемне Аллаһ адаштырырга теләсә, туры юлыннан җибәрергә теләсә, син аңа берничек тә ярдәм итә алмассың. Кемне Аллаһы Тәгалә тели туры юлдан авыштырырга, башка юлга борып җибәрергә тели, ул кешегә син берничек тә ярдәм итә алмассың. Ул кешегә күпме генә сөйләсәң, ул кешегә күпме генә аңлатсаң, күпме генә күрсәтсән, әлбәттә, алар берсе дә файда китермиләр. Әгәр дә ген Аллаһы Тәгалә кемгәдер фетнә биреп, ул кешене туры юлдан читләштерергә теләсә. Шуңа күрә туры юлдан читләшү, туры юлдан тайпылу аңа шулай ук атала фетнә диеп. Һәм чираттагысы, шулай ук монысы иң мөһим булып тора, ихтилафун наси ва адаму иҗтимаи кулубихим. Кешеләрнең капма-каршы капма-каршылыклы фикерләрдә булулары, ягъни калебләренең төрле-төрле халәттә булулары. Ләү хараҗу фикум ма задукум илля хабала. Әгәр алар сезнең белән Аллаһ юлына чыксалар, сезнең арагызны бутап кына бетерер иделәр. Ва ла аудау хилалакум ябгунакумул фитнә. Шулай ук сезнең арагызга капма-каршылыклы фикерләрне генә кертерләр иде. Вә фикум сәммәгуна ләһум, һәм сезләрнең кайберләрегез аларның әйткән сүзләренә игътибар итә, колак салыр. Валлаһу алимун биззалимин. Аллаһы Тәгалә золым кылучыларны белеп тора, диде. Ягъни кешеләр арасында төрле-төрле капма-каршылыклы фикерләрне әйтү, кешеләрнең араларын бозу, кешеләрнең арасын таркату, аларның калебләрен төрле якка борып җибәрү, менә моңа дагын Аллаһы Тәгалә әйтте фетнә диде. Фетнә һәм инде монысы әлбәттә инде иң куркынычы булып тора. Ягъни фетнә, әлбәттә, фетнәләр без әйткән нәрсәләр генә түгел, алар бик күп төрле, бик күп төрле. Һәм дәген пәйгамбәребез дәген дога кыла иде, Аллаһтан сыгына иде. Дөньяның авырлыкларыннан һәм дәген үлгәндә була торган фетнәләрдән, ягъни фитнәтул мәхья вә фитнәтул мәмәт, ягъни дөньяда булган фетнә, ул да булса төрле-төрле сынаулар, төрле-төрле бәла-казалар, төрле-төрле Аллаһы Тәгаләнең сынаулары һәм үлгәндә булган фетнәләр хакында да пәйгамбәребез Аллаһтан сыгынды. Үлгән вакытта, әлбәттә, кешегә бик зур фетнә киләчәк. Үлгән вакытта, әлбәттә, Аллаһы Тәгалә кешене тагын бер кат сыный, соңгы мәртәбә сыный. Әлбәттә, бик күп авыр, авыр вакытлар булачак һәм үлгәндәгесе анысы, әлбәттә, иң зур фетнәләрнең берсе булып торачак. Һәм дә пәйгамбәребез Аллаһка сыгына иде Дәҗҗал фетнәсеннән. Дәҗҗал фетнәсе ул, әлбәттә, иң бөек фетнәләрнең берсе булып тора. Дәҗҗал фетнәсе хәтлек бернинди дә фетнә була алмый. Әлбәттә, пәйгамбәребез шушы фетнәләргә туры килүдән, шушы фетнәләргә катнашудан Аллаһы Тәгаләгә һәрвакытта да сыгынып килде. Һәм инде фитнәтүд-дин, ул да булса кешенең диндә фетнә чыгаруы, кешенең диндә фетнәләнүе. Пәйгамбәребез әйтте, Бадиру бил әгъмали фитәнән кә китаил ләйлил музлим. Кап-караңгы төн шикелле фетнәләр килгәнче, изге гамәлләрне кылып калырга ашыгыгыз. Ягъни шушындый вакытлар килер, диде пәйгамбәребез әйтеп калдырды. Кап-караңгы төн, ягъни бер нәрсә дә күренми. Бернинди яктылыгы булмаган кап-караңгы төн шикелле фетнәләр килер, диде. Шушындый фетнәләр килер, шушындый вакытлар килер. Шушындый вакытлар килгәнче, изге гамәлләрне кылып калырга ашыгыгыз, диеп әйтте пәйгамбәребез. Һәм дәвам итте, Юсбихур раҗулу муъминән ва юмси кафиран. Шушындый фетнәләр вакытында кеше иртә белән мөмин халәтендә булыр, ләкин кичке вакытка кергәндә ул инде иманыннан ваз кичкән кәфергә әйләнер, диде. Иртә белән мөмин, ә кич белән инде ул кәфер халәтендә булыр. Яки киресенчә, аюмси муъминән ва ясбаху кафиран. Кич белән ул мөэмин халәтендә булса, иртәнге якта ул инде кәфер халәтендә булыр, диде. Ябигъу динәһу бигарадин минәд-дөнья. Үзенең динен үзенең динен дөньяның берәр кисәге өчен сатучы булыр ул, диде. Үзенең динен дөньяның берәр кисәге өчен сатыр, менә шушындый вакытлар килер, диде. Кешене, кешенең халәте тиз үзгәрүчән булачак, кап-караңгы шушындый авыр-авыр вакытлар киләчәк, фетнә вакытлары киләчәк, кеше аңламаячак, кайда дөреслек, кайда хата. Кайда ялгышлык, кайда туры юл, әлбәттә, ул аны күп кеше аңламаячак, кызганычка каршы, һәм шушындый вакытларда, диде, кеше аңламаган вакытта ул үзенең динен сатыр. Үзенен динен сатыр, дөньянын бер кисәге өчен үзенен диненнән ваз кичәр. Иртә белән әле ул мөселман булса, кичкә инде ул Аллаһы Тәгаләгә ышанмаучы булыр, яки киресенчә, кич белән Аллаһка ышанса, иртә белән инде ул кәфер халәтендә булыр, диде. Ягъни шушындый, әлбәттә, вакыйгалар киләчәк. Без инде кыямәт алдында яшибез. Шуңа күрә, әлбәттә, барыбыз да инде без фетнәләрдән сак булырга тырышырга тиешбез. Аның сәбәпләрен, аның ысулларын өйрәнеп, Аллаһы Тәгалә белән элемтәне ныгытып, һәрвакытта да Аллаһка итагать итеп, кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәүчеләрдән булырга Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп әйләсен. Баракаллаһу лана ва лакум фил Куръанил азим ва нафа'на ва ийякум бил аяти ваз зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим, аль-джавадул карим, аль-галиюл азим, ас-сами'уд дуа. Һәм җәмәгать санап киттек фетнәләрнең күп төрле булулары хакында. Әлбәттә, без аның барысы хакында да әйтеп бетермәдек, чөнки барысы хакында да әйтеп бетерү ул мөмкин түгел. Фетнәләр бик күп төрле һәм иң соңгысы безгә иң кирәк булганы ничек иттертеп фетнәләрдән сакланырга. Ничек иттертеп фетнәләрдән сакланырга, әгәр дә кешеләр арасында төрле-төрле фикерләр, әгәр дә Кап-караңгы төн шикелле, кайсысы дөрес сөйли, кайсысы ялган сөйли, аңлашылмый. Ул вакытта ничек иттертеп без фетнәдән сакланыйк, ул вакытта ничек иттертеп үзебезнең динебезне югалтмыйк, ничек иттертеп Аллаһ белән элемтәне һәрвакытта да тотып торыйк дигән вакытта Галимнәребез берничә әйберне тәкъдим иттеләр, берничә ысулны өйрәттеләр. Шушы ысулларны, шушы әйберләрне башкарсак, иншалла, безне, безгә шушы фетнәләр кагылмас, диделәр. Иң беренчесе, алар әйтеп киттеләр, Коръән Кәримгә һәм дә пәйгамбәребезнең сөннәтенә нык ябышу белән ябышу. Чөнки пәйгамбәребез әйтеп калдырды, Үземнән соң ике әйберне калдырам, Аллаһның китабын һәм үземнең сөннәтемне, әгәр аларга ябышсагыз, тешләрегез, тырнакларыгыз белән, ул вакытта сезне бер нәрсә дә адаштырмас, диде. Шуңа күрә без өйрәнергә тиешбез Аллаһы Тәгаләнең китабын һәм дә пәйгамбәребезнең сөннәтен. Һәм дәген икенчесе таркул мункарат диделәр. Ул яратмаган нәрсәләрне күңелдә күңел кабул итми торган, калеб кабул итми торган нәрсәләрне калдыру. Һәм галимнәр әйттеләр, әл-бирру хуснул хулук. Изгелек ул яхшы холык. Вәл исму ма хака фи садрик. Ва карахта ан ятталиа алейхин нас. Гөнаһ синең калебеңдә селкенеп торучы нәрсә. Аны башкаларга белгертмәскә теләвең, диделәр. Һәм икенче бер хәдисендә дә әйтте, Дәгъма ярибука иля ма ла ярибук. Шикләнүче әйберләреңне калдырып, шикләнмәүче әйберләреңгә күч. Фә инна сидка тамаънина. Дөреслек ул тынычлык, вә иннәл кәзибә райбә, ялган ул шикләнү. Ялган ул шикләнү. Әлбәттә, бу хәдисләр бик зур мәгънәне үз эчләренә алганнар. Әгәр дәген кеше нәрсә дә булса эшләгәч, аның калебе тыныч түгел. Аның калебе һәрвакытта да селкенеп тора. Ниндидер җитешсезлек, нәрсә беләндер ул тыныч түгел. Әгәр дә шушындый халәтне сизәсең икән, фетнәләр вакытында булсын яки башка вакытта булсын, калебең синең, йөрәгең синең тыныч түгел, димәк, синең кылган гамәлләрең дөрес түгел. Димәк, синең кылган бу гамәлең дөрес түгел. Чөнки дөреслек диде, дөресен әйтү, дөресен сөйләү, дөрес гамәлләрне кылу ул кешенең калебенә, кешенең йөрәгенә тынычлык бирергә тиеш. Менә шушындый авыр вакытларда кеше инде карарга тиеш үзенең йөрәгенә, үзенең калебенә. Әгәр дә калебе тынычлыкта икән, әлбәттә, ул туры юлда. Әгәр дә калебендә нәрсә дә булса тырный, нәрсә дә булса гел селкенеп тора икән, Ул вакытта, әлбәттә, бу кылган эш ул дөрес эшләрдән түгел. Һәм чираттагысы хакында әйттеләр, тәрку әмрул гаввам. Гади халыкка иярүне калдыру. Гади халыкка иярүне калдыру, менә монысы да бик мөһим булып тора. Али радияллаһу анһу әйтте, ән-насу сәләс. Кешеләр өч төргә бүленер. Фәалимун раббани, өйрәтүче галим, вә мутааллимун аля сәбилин наҗа, һәм өйрәнүче шәкерт. Өйрәтүче галим, өйрәнүче шәкерт, менә болар икесе дә ген котылучылар. Фетнә вакытында котылучылар, исән-имин булучылар. Һәм өченчесе хакында әйтеп китте, вә һәмҗун риагун әтбәгу кулли нагикин ямилуна мага кулли рихин. Өченче төркем кешеләр, алар ач, гади халык. Һәрбер кычкыручыга, һәрбер исүче җилгә иярүчеләр. Ләм ястадыйу би нурил гыйлм. Гыйлем нуры белән яктыртылмаганнар. Вә ләм ялҗәу илә рукнин вәсыйк. Һәм ныклы терәүгә дә таянмаганнар. Ягъни гади халык хакында әйтте, менә болар инде фетнәгә чумучылар, кемнәр яки гыйлем бирмиләр, яки кемнәр гыйлем алмыйлар. Кемнәр галимнәрнең сүзләренә тыңламыйлар, кемнәр галимнәрнең сүзләренә колак салмыйлар, һәрбер кычкыручыга, һәрбер сөйләүчегә, һәрбер исүче җилгә авышып баручылар, авышучылар һәм ныклы терәүгә терәнмәгәннәр, алар, әлбәттә инде, шушы фетнәгә эләгүчеләр, диде. Шуңа күрә шушындый авыр вакытларда кеше яки гыйлем бирергә тиеш, өйрәтергә тиеш, яки инде анда гыйлем булмаса, ул гыйлем алырга тиешле. Чираттагысы, әт-тәвәккүл галәллаһ, Аллаһка тәвәккәлләү, барысын да Аллаһка тапшыру һәм дәген шушындый төрле-төрле килеп чыккан кабиләләрдән, төрле-төрле килеп чыккан партияләрдән, шушындый аерылулардан һәм башаларыннан да ерак булу. Һәм иң мөһиме, ул да булса Аллаһы Тәгаләгә һәрвакытта да ялвару, һәрвакытта да дога кылу. Я Раббым, мине фетнәләрдән сакла, диеп һәрвакытта да Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Һәм әгәр дәген кеше шушыларны башкара икән, гыйлем ала икән, Аллаһы Тәгаләгә тәвәккәл кылып, Аллаһы Тәгаләдән сорый икән, ихлас күңеле белән Аллаһы Тәгаләгә гыйбадәтен кылса, иншаллаһ, шушындый авыр вакытларда дагын ул фетнәгә төшмәячәк, үзенең динен саклап калачак һәм инде ике дөньяның да бәхет-сәгадәтенә ирешәчәк. Барчаларыбызга да шушындый булырга Аллаһы Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп әйләсен.